Мин алтын. Yok dostlar, siz beni күрәсезме? Менә монда сугыш бара, дуслар. Хәерле иртә, Сан-Франциско. Менә шундый хостелда без яшибез. Монда кухня, кофе эчәргә була, тагын нәрсәләр бар. Cup noodles. Bu доширак. Америкада доширак ашыйлар икән. Чәй, кофе, мофе, бәдрәф. Душ. Хәерле иртә. Окей, Сан-Франциско, Golden Gate күпере, Алькатрас төрмәсе, канатлы трамвайлар, 39-нчы пирс һәм иң мөһиме матур күркәм архитектура. Архитектура Питер шәһәренә ошаган, мин Сан-Францисконы Санкт-Франциско дип атыйм. Һәм тагын бер әйбер, бу шәһәрдә син үзеңне GTA San Andreas уенында шикелле хис итәсең. Менә бу Сан-Франциско. Ана тегендә Алькатрас төрмәсе, ә менә монда инде Golden Gate күпере. Американың иң популяр, иң танылган күпере. Golden Gate татарчага тәрҗемә итсәк, алтын капка. Мин алтын матур капка. Бу күпер үз-үзен үтерүчеләр өчен, ягъни самоубийцалар өчен иң популяр урын. Статистика буенча һәр 2 атна бу күпердән бер кеше сикерә. Шаккатырга. Ә менә бу Сан-Францисконың тагын бер популяр җире. Ул да булса 39-нчы пирс. Ни өчен соң 39-нчы пирс шул хәтле популяр? Ни өчен соң монда шул хәтле туристлар? Чөнки сез ишетәсездер. Монда рәхәтләнеп, кояшта кызыналар, диңгез арысланнары, белмим. Морские львы, русча әйткәндә, менә алар. Опа. Менә монда сугыш бара, дуслар. Рингта 2 диңгез арысланы. Царьгары уены монда дәвам итә. Карагыз әле, ни хәтлек урын монда. Яки сугыш менә нәкъ менә бу урын өчен бара. Оба. Ә менә бу кибет сул куллы кешеләр өчен, левшалар өчен. Леди Гага, Пол Маккартни, Джимми Хендрикс, Марк Твен, Билл Гейтс. Алар барысы да левшалар. Ә менә бу кибеттә 60-нчы, 70-нчы, 80-нчы еллар киемен табырга була. Киттек, карыйбыз. Әйтмә миңа язлар узды дип, әйтмә миңа. Истәр тузды дип сүнде дип, әйтмә миңа. Spider-Man читекләре. Әйтмә миңа янып көттем дип. Узып китте димә гомерем. Менә балалар таудан шуалар монда, ләкин монда быз түгел, бу асфальт. Окей, туп миңа эләкте. Хәзер мин тупны тегендә җифәрәм. Yok dostlar, siz beni күрәсезме? Нинди таулар, ничек монда йөрергә бик авыр. Менә шундый өйләр. Минемчә бик матур. Искиткеч. Менә бу кызыл шәп. Менә бу бордовый вообще шәп. Шуннан әйткәндә монда көне буе бу өйләрне карап йөрергә була. Бу бит әле район гына, бер
кечкенә генә район, шәһәрнең үзәге дә түгел. О, карагыз. Шәп. Йо, дуслар, менә шулай кинәт кенә ахырына килде Сан-Францискодан влог. Хәзер инде күчәбез ярышка. Менә безнең ВКонтакте төркеме, Татар YouTube. Бик зур рәхмәт. Кемнәр язылды, кемнәр репост ясады. Менә ул репост ясаган кешеләр. Һәм берсен сайлыйбыз. Астка төшәбез, астка, өскә менәбез. Кабат астка төшәбез һәм бер кешене сайлыйбыз. Румия Мушарапова. Казаннан. Мин сине котлыйм. Чөнки менә бу Калифорниядан магнитик. Сиңа эләгә котлыйм. Сан-Францискодан чыгарылышка да ясагыз репост. Чөнки минем бар менә шундый матур гына магнитик Сан-Францискодан. Бер кешене сайлап, мин бүләк итәм бу магнитикны. Татар YouTube каналы. Язылыгыз инде. Нишләп син язылмадың? Фәнис. 11,000 ярым язылучы, әйдәгез 12,000 ясыйк. Һәм бу чыгарышка лайк куегыз. Рәхмәт. Сау булыгыз.